34.777 баштарлык белән бетердек. Бу узган елга караганда 43 башка күбрәк булып тора. 1 мартка инде бу. Безнең сыер башланы инде республикага бирелгән сон тора. Аны үзгәрештер барачак безнең ел буена. Аннары атлар саны 3 башка кимрәк. Сарыклар 162 башка күбрәк. Biz aşağıdır bitmeydi. Шагат шундый. Raşit Umayşa Karagız biz. Менә бу мартны соңгы айыбыз эшләйбез. Быел алачак бузауларны. Моңа төп игътибарны хуҗалык тәкъшиләре бешләгез. Minus bolgat işte bu ayda. Şu Karagız'ın kontrolda tutuz. 25 март ассимиляторның яңа елы инде. Игътибар итсәгә ди. Быел алачак бузаулар шушы айда катнанып тәргә тиешбез. Süt yetiştirүүгә килгәндә 10.309 тонна süt yetiştirildi. 581 тоннага узган елга караганда күбрәк бу һәм 6% тәшкил итте. Бер сыер расылышы 1005 кг булды. 57 кг күбрәк инде. Yetiştirүү 5350, 213 тоннага күбрәк безнең 104% тәшкил итте. Үлемгә килгәндә безнең 129 баш булды, узган ел 165 булган, 36 башка кимрәк 78% тәшкил итте. Менә үлем буенча безнең уңай тенденциягә дә инде шушылай гына дәвам итсәк, быелгы куйган рекордны безгә киметергә иде. Süt yetiştirүүгә килгәндә 9474 тонна süt yetiştirildi. Бу 408 тоннага күбрәк 105% тәшкил итте. Ит сату 8400 тонна булды, 900 тоннага безнең ит сату күбрәк. Икенче слайдка тукталырбыз. Терлек башланнарына безнең узган ел белән чагыштырсак 99% тәшкил итте, минус 487 баш булып тора. Ни өчен минус инде безнең спейска агыйдел 684 баш минусны бирде. Әгәр дә без аны фермер хуҗалыкларга күчермәсәк, безнең бу плюста калыр иде. Безнең 100% һәммәннән югарыраклар булып Нигез, Агрофирма Шишмә, Нур, Агрофирма Актаныш, Таң, Наратлы, Алга, Нурбаян, Тамыр, Саф һәм эконом хуҗалыклары булып тора. Инде киметүче хуҗалыклар булып безнең Шиялек 2 башка ким, Агрофирма Әнәк %2 башка ким, Ташкын минус 63, Башак хуҗалыгы 83 башка ким булып тора. Белгәнебезчә инде бу киметүчләр арасында безнең списка агыйдел әйдәп баручы битендә ал кадәр төшеп калды. Башка җиргә күчтесәк тә була. Икенче слайдка тукталып алабыз. Ел башына карата терлек башланы безнең 461 башка ким 99% тәшкил итте. Списка агыйделнең менә 479 баш саны исәпкә алмасак, безнең район буенча 18 башка артыграк булыр иде. Безнең терлек баштан арттыручылар Әнәк 63 башка, Нигез 45, Шишмә 31-гә, эконом 14 башка терлек баштан арттырдылар. 100%-тан югары хуҗалыклар Нигез 102, Әнәк, Нур, Шишмә, Наратлы, Саф, Тамыр, Агрофирма Шишмә, эконом, Алга, Нурбаян хуҗалыклары, инде киметүче хуҗалыклар булып безнең Таң, Ташкын, Актаныш, Агрофирма Актаныш, Башак һәм Шиялек хуҗалыклары. Бунда безнең Агрофирма Актаныш 35 башка, Башак 23 башка, Ташкын 11 башка, күпләп киметүчеләр булып торалар. Киләсе слайд. Ел башыннан хуҗалыклар буенча süt yetiştirүүгә тукталып үтәрбез. Барлыгы безнең 97248 сектор süt yetiştirildi. Бу 105%-ны тәшкил итте. Безнең районның уртача күрсәткеченнән югары хуҗалыклар булып Нигез 133%, Агрофирма Шишмә 132, Агрофирма Актаныш 114, Алга 113, Шишмә 112, Нур хуҗалыгы 109%-ны тәшкил иттеләр. Инде район уртача күрсәткеченнән түбәннәр безнең Әнәк, эконом, Наратлы, Тамыр, Саф, Нурбаян хуҗалыклары. Инде 100%-тан да ким хуҗалыклар булып безнең Башак, Таң һәм Ташкын хуҗалыклары булып торалар. Бу хуҗалыклар безнең белгәнебезчә бүгенге көндә дә 2 тонна сөтне кимрәк саталар. Район күрсәткечен бик күпкә генә кимеп бара. Алдагы слайд.
Fevral ayında hocalıklar boyunca süt yetiştirүүгө токтолуп өтөрбүз. 47.452 сетнер süt yetiştirildi. Bizning %1% teşkil etti bu. Bir sıyırga sağılgan süt 499 kilogram. Bir sıyırga sağılış boyunca ranjirab etken şirapta bizning negez 793, şişme 625, agrafirma şişme 622, enek 609, dağın 509, agrafirma aktanış 501 kilogram teşkil etti. Endi bizning kızıl zonada hocalıklar tamir 375, saf 363, ekonom 332 kilogramlar teşkil etti. Bir sıyırga sağılış. Yıl başından hocalıklar boyunca mügürlüktirlik yetiştirүүгө токтолуп өтөрбүз. Барлыгы 8815 сетнер yetiştirildi. Bu 99% teşkil etti. Bizning ekonom, Nurbayan, Taşkın, Anek, Negez, Şişme, Tam, Başak hocalıkları yaxşı işlediler. Endi bizning 100%dan kimler uzgan yılda tegoyga qaraganda kimler yetiştiriciler bulup agrafirma Şişme, Alga, Naratlı, Sop hem agrafirma Aktanış hocalıkları bulup duralar. Alдағы сайтқа тұталасыз. Fevral ayında hocalıklar boyunca mügözlörtürdük yetiştirүүгө токтолуп өтөбүз. Барлыгы 4498 сетнер yetiştirildi. Bizning %4% teşkil etti. Bizning yetiştirүү boyunca bu soňgu oylarda ekonom hojalygy менен алдағы dilerde tilge alındı. Bek yaxşına umaygına bara tendensiya bilen bara. Endi ekonom hojalygynyň buzawlay sütüge 150 ta başlanası da yaxşına aytıp buzawlasalar, anın süt boyunca da özgärişler bulara teşkil bilemin. Ekonom hojalygy %35, Başak, Nurbayan, agrafirma Anek, Negez, Taşkın, Şişme, Tam, Naratlı hojalyklary bizning rayonnyň muhtaç körsötküçinden ýogaryrak bolup duralar. Şiyelik, Alga, agrafirma Şişme, Tamır, Nur hojalyklary 100% teşkil saklap kaldılar. Endi bizning agrafirma Aktanış, Sap hojalyklary ösüş boyunca naşar işlediler. 100% kadar tutulanmadı. Bu bana endi agrafirma Aktanışka alдағы ileride saytlarda da tilge alındı betinde bekler ihtibar berseler idi. Ösüş bulmasa alдағы maldan tirlikten produksiya alıp bulmaydı. Üsmana maldan. Tamam, alga tabağa koyarsız saytına. Среднесуточный привозка, o'rtacha tavlik o'sishga to'xtalib o'tamiz. 792 gram bo'ldi bizning tavlik o'sish, o'zgan yil bilan solishtirganda 22 gramga ortiqroq. Mana tabiatdan qarab o'tsangiz, bu deganning xo'jaliklarni bizning o'zgan yilni bizning 770 bo'lgan, bu yil 792. O'g'izlarga ayirib qaraganda bizning o'g'izlarni 784 gram. O'zgan yil bo'lgan, bu yil 825 gram. O'sish bo'yicha bu oyda men yaxshi ishlandi deb aytar edim. Bu bizning mana o'g'izlarda mana minus bilan o'tiralar. Tamir, Taşkın, agrafirma Aktanış, Tam hem sap hojalyklary. Endi bizning mana agrafirma Anek bitinde kichkinagina aytib, rayonnyň 3den 1 alıp turgan 4000 baştarlığı var bugünkü günni. Mana şunu qatırtırdık bilen 1130 gram o'sish bilan keldi o'g'izlardan, 1008 ni ol oldi tishimaldan, 1062 gram общий tirlik o'sishi bilan keldi. Mana bu miqdorga loyiq ko'rsatkichlar. Nurbayan hojalygy bizning 1017 gram o'sish bilan keldi o'g'izlardan, 842 ni tishimaldan oldi. Başak hojalygy bir yaxshi ishladi. Mana o'zlarining sonlarini ko'rib o'zlariga atsenka berib o'tirsangiz edi bu oylar bo'yicha. Tag'in alдағы slayd. Bizning Vibrakopka bularda grafini bir slayd berib o'tirmagansiz. Onu bo'yicha analizlab ketamiz. Vibrakopka bo'yicha bizning mana sıyırlarning 9592 bo'lib turadi endi. Mana bu bizning 298 baş mal ketgan. Fevral oyында o'zining xo'jaliklar o'zingizning ketgan sıyır başlarını qarab o'tirsangiz edi. Mana Negez xo'jaligi 10 baş ketgan, Başak 34, Nur 12, 16 Şişme. No, şuna prosentka ketisinden bo'lgan tirlikka prosentka qarab qarasak,
Менә безнең нигез хуҗалыгының 3% булып тора. 5% башакныкы, безнең югарылар инде там 5%. Ничек менә дөресен аңлап киткәндә, выбраковка буенча бит инде 24%-ны еллык итеп куйсак, әгәр дә 25% тона кертергә тиеш дип куйсак, әгәр дә үзебезгә инде, менә шуннан үзегезгә шундый нәтиҗә бирсәгез иде. 2%-тан артырга тиеш түгел, 24 булсын өчен инде. Менә карасагыз иде. Мин инде аны бигәйтәсе дә килми. Алайсаң, аны терлек җибәргәндә зоотехниклар белән сөйләшә башлыйсың икән, минем шул проценттан артмады бит, шул проценттан артмады. Монда бу әле безнең справкада киткән артмаган аның. Сезнең бит теге яркәйне кызганнары килеп алганнар да бик күп бит аны. Әгәр дә менә шушы процент белән булган очракта, икенчесен карагыз менә годовой дигәнне. Анда куелган сезнең ничә процент булачак еллык китәсе сыерыгыз. Менә нигезнең 36% булачак, башакның 60% булачак. Нурның 36, шишмәнең 36, таңның 60 булачак. Менә шушыннан карасак иде үзегезне китәсе ниләрне, сыерларның процентын. Мин кемнеңдер нәрсәсендә ниндидер гаеп эзләүдән түгел бу. Үзегезнең эшләрнегезгә анализ күрсәгез. Һәм сезнең менә иң азакы графа киткән тонагыз бу елга. Узган елны 2019 елны сез ничә башлап ничә процентны тона киткәнсез бер ел буена. 24-не кертергә тиеш иде. Кирәк булсын бу хәтле инде. Менә 24-не кертеп сез калган сатсагыз сезнең хуҗалык өчен бу вагытны булмаймы соң? Бүгенге көндә безнең бер генә баш тана бер хуҗалыктан да ала алмыйбыз без. Юк безнең тана сатып алырга. Үзебезнең хуҗалык. Фермерларга сатырга тана юк безнең. Менә шушыннан анализлап утырсагыз, менә үзегезнең хуҗалык. Нигез хуҗалыгы ликозны бетерү белән шөгыльләнә. Ул читтән алып кайтып, ул менә шуның белән 61-га әйләнгәндер. Менә калганнарны менә үзегезгә анализлагыз, пожалуйста. И безнең февраль аенда кергән тона. Менә мосы ни белән башланды белән инде. Һәм менә февральдә киткән сыерларыгызны карасагыз. Ничек тона сатырга өйрәтергәме икән хуҗалык? Үстерергә өйрәнергә кирәк башлайган менә бу сатканчы. Әгәр дә тонаны үстерәсә, сатырга итәчәкбез. Юк, аны үстермәсәң сатып булмай. Шуңа сатырга да мине сорар. Менә шуңа бер ния сорай. Бер нейне кіріп кетселер, ечтерлер инаны дұрыс айтасың, сен бит тона саткан біреуіне хуҗалык деп ол. Ол бит инде барыбер акча кірме, менә ничә процент сенің дейін? 37% кертәбез дә, кертергә тиеш булай караганда ул. Юк, 24-не кертергә тиеш без. Беләм, норматив буенча шулай, булай фактически бит син чыгаргансың 37. Аз гына ялгышы киткән, булай булмый бит. Ул әгәр дә шуңа расход чыгарса, тонасында кертеп атларга тиеш була бит инде, булай гына әйткәндә. Аны кайбер хуҗалыкларны карасаң алай бар ул, сыерлар алай гына китәләр дә монсы. Аны күрә. Менә аның буенча әйдән итегез адрестен дә без шул ниләрне балташларны китерәм бит. Күпме тона саталар ише. 1000 ел сайын баш сан артып баралар бит. Шул уровеньга чыгарга бездә әйдән нормаль бу тоналар белән эшләй башлыйлар, чыннан нормаль эш алып. Бобраковларны бетереп эшләгәндә менә аны эшләр бит инде безнең белән. Иде бер ни уйларга мөсин айда. Менә ни шир безнең, менә юк ул безнең. Менә тона сату культура ни юк бездә, понятие юк. Үзебез эшләгән менә бер не баштан арттырмайсыз дигәч урын юк дисез. Шулай булачак урын булмас сатырга тиеш бит инде төшмәр. Бу тонада сатмайды бу. Менә инде апыш любой тонаны сорайсың, это бер этнәдән, кайсыдыр урыннан 175 мең акча сорайлар бер тонага. Инде, Без үгезне 70 меңнән артык сата алмыйбыз. 173 меңнән түгелләр, кайбысы этнәме 200 дана соратам. Кайсы сорасаң 200 дана сорадыр. Үгез үстерергә караганда, тонаны әгәр дә дөрес итеп үстереп, билеменә хуҗалык итеп саталсак, 175 мең менә мир хуҗалыгы башак кайта инде безнең нидәге Удмуртиядагы 175 мең, этнәләренә 175 мең куелган аларның бәяләре тонага хәзер бүгенге сөкелдәге бәя. Үгезне алай итеп үстерергә безгә ай-яй андан ничә ел кирәк була. Үзегез әйткәндә, безнең фермерларның да сораулары бик күп иде, шуның сораулары бик күп. Үзебезнекеләр читтә җыриялар белән сорау. Төрле сораулар, шәхси сектор сорый булган көндә. Әйдә, менә ул тона сатырга әзерләү буенча бер ни эшләйгә бер программаны карыйган әйдә. Аерым игътибар итегә менә мәсьәләгә дип әйтәм.
Süt boyunca da slaytına zedayaldık mıkan öyle var mı? Koyuyor da işte. Mine qora bolsagız edi. Bizler 18 iyun günü 2019'da 200 ton sütke çıktık biz. Kişegiler bizning süt %180 tonna aylandı. Mine balanslap oşatı degen bir var bitindi. Terdekne biz bitinden balansa oşatabız iken bu bizning kruglak adishni ulanda pek köpkene ne bilmeyince interval kombinamayınca da barıga tiyiş bitindi. Mine qora bolsagız edi. Neges hocalığı например bizning ul şuşu günden 18 iyunga qaraganda bizning bu ortiqroq soğa. Agrofirma şişmenin ortiq bular bitindi bizning bu yılni şuşu ilga qaraganda da ko'proq süt ichishlarga tiyish bo'lar bitindi. O'zi bizga maqsad etib qo'ysak edi. Mayallarına biz 200 tonna bilan iyunning boshida biz 200 tonna sütga chiqarga tiyishdi bu yil. Bu yil biz o'zgan yilga qaraganda 3-4 tonnadan ko'proq borsak, anga bitindi biz samantoya hatto o'sha yetishga tiyishmiz bu yerga. Ham ko'p big ko'p yardı yillar hatto tutarga bo'lar bu nelarni. Uravim. Ozgina kiymeganchilikda da. Mine qara bolsagız edi. Şişmenin bizning ol kunga qaraganda ko'proq ham endi qolganlarning bizning kitayinde mening agrofir maqtanishning 500 litrga kemirek. Başakның 372, Nurның 420. Менә Нур bir сыерга 1 килограмм süt югалган дигән сүз. Менә 420 баш сыеры бар. 1 литрга минус бирә. Алга 1 литр ярым тамыр, 2 литр анарысын менә хуҗалыгы дигәнне карап торсагыз иде. Безнең анары таң хуҗалыгының менә 2-3 Менә 2-1 инде. Тана сата башласак, именно шушы кырлак гадишне белән ставени сөтне тоталсак, ул зур күрсәткеч булды яктанышның терлекчелеге өчен. Менә без 200 тоннага чыгабыз бит. Әйдә попытаемся шуны тотарга. Әзерлек шуңа иде безне, көтүне дип әйтергә кирәк. Менә о кадәр калибаны булга тиеш түгел бит инде безнең. Әгәр дә тиешенчә бит идарә итсәк, терлекчелек буенча мана корма күрсәк, әнәктә дә шулай ук менә разница бер сыерга почти 3 кило бирә дә. Әнәк burada бит әле без аның белән мана корм белән ашатта. Аларны хатыга вакытта инде алып. Лагерьдә дә ашатта дип әйтәләр бит. Шуңа әйтәм. Мына ике показатель менә иде игътибар итегә. Дана сату. Именно мана кырлы 5 кашков сөт yetiştirebilir. Ve de o tıkılarda şolay indi. Tıkırayınlarda. Montajlarını aytam, etmelerini aytam. Bu kanda stabilini bitin. Atı biz ona kitelmeyiz falan. Şiir ol bizden. Mayda iyinde kuterlerde ol bizden. Spat. Ondan tağın çöküzlü xatlı. Ondan tağın kiter kırıngına. Ona şu grubunda. Biz olar bizden buna idare etti. Bu idare etmeydi. Buna ayda papıtayım satıtarlar. Kırla gadişti. Ona şimdi 20 sayın berip var ayda. Nişip kalibat etmeyken bunuz. Yani Rodi budovlar boyunca biz ana alıp barabız gibi bitinni hayatda kebek bizning Astana budov fevral mart ayında tuğul. Bizning budovlardan tegizledik burada indi. Tege başları yıllar kebek tuğulansın. Bizim aşatonu kilere gerek. Aşatonu kiler gerek. Aşatonu kilesek biz o kadar kalibanı birge diş tuğul. İyi ceyga çıkkaçsa ondan faydalanmak gerek. Bizge barabır iyul ayından ucu spatını bilmezke gerek. Şundan gereken neyin? İşi başlatırga tiyiş bilen oydar. Raşyatın berigeden aslında laboratoriyalar var bit. Bir qaraganda bilen faydalanırga da tiyiş. O'zi bilen mümkün. Ondan ikinci yaktan iyul ayında spat bilmezsen işe gitip başlatırga bilen. Mana biz bit iyul ayında qarab ötede bitine bir kötüdöge seyirlerini aşatarına kalmış. Ondan bizden süt düşe şol bitinde bizden. Mana şunun için eyde edede azirlik hazırdanı baydan. Azirdanı mına o periyot. Bizden hazır köterleşke var aşağıyla. İyunga hatta yıl başına çıkın. Ana mına düşe başlayın o bizden. Ona göre her bir hocalık, o'ziga raşıtlar bilan mana qarab o'tirib bizdan. Shunga beriga deganimda. Kalibani bo'lgan ishdi bu. Bizning sut bo'yicha mindik 200 tonna ana shuni to'g'ri etib biz aşatoni ishtirsak, deb problema aşatoda. Boshqa yerda to'g'ri. O'g'ir kishira bo'la Karmazagatov kandidat. Men olay yillarda ko'p deb aytmasin, ne so'rovni. Agar da olay bo'lmasa sütü kiymayman sen, sütü kiymay bit baribir. Oyga aytgan. Kiymay. Şolay boğaşılmış bir lager. Lagerlarda однозначно monokorm. Oyda monokorm olmasa moş çıkarıp metaşmaskedir. Para gerek taraflarının azirligi boyunca da. Mana şundayrak podxod bilan oydan azirlandik galiba. Ot sütde kim olga deyishdi. Ot şolda. Bunlar yine bir informasiya berip ketip bizning bu mana bu atnada tur, ana alda atnada
Kim karma заготовка bilen ответственный kişi bular hocalıklardan. Mına şuşu zatexnik bolanda ili ayırım kişi koyasızmı alarını okutu bulaşa. Mına kim karmaş bilen, kim bilen bizimle idare etirge kirek, laboratoriya bilen birdikte mına şuşu ini kişilerini sayın etirgeydi. Kim anı bilen ezirleyin, merki usulü kişini, şul azıp ezirleyen kişini yamanasın, silahını kaldırırsız, azıqның sifatını qararga, bulgatını tekşirip turatırgan, mana korumdan sastavını qarap turatırgan, onlay turgan kişi bilsəgiz idi. Bu kişini siz özünüz mine söylep bilsəgiz idi, biz anı yağadansın bir kişini üretip geçkine kitip barılık bulmasın idi. Tüle onda kızında, iki şartlarını jumpası bularız kaysa, teknikum bilen süyaşıp tüyesi var bunun. Bu bir kirege verildi. Onlar mene tağın sırası kuruş koyar özüzge bir yıl. Eyde nege seyir malına только синаж 루церна синажайды. Ана жетерлік етіп 루церна синаж салы. Никаких кармасмес, никаких анда бір елықтан сиыр малынайды. Ана вот это увидели действительно, как синаж балын ашасын сүт плюска кете бетінде. Вот синаж жетерлік етіп синаж селосын люцерна синажын салуға планаштырғалы. Ине бәттіп сипат етіп әбет сұрақларда тизарада айтырға керек. Вот барыбірнің тегімен айтам бес кашков сүт алының бір неге бетінде. Mümkünlüğü de beytirek gerek, metoda aytırek gerek. No, sütçülük koyu birden jeylayın. Şu an kurasını aydimin karbanın aşılar, şunu biz hazırlanı gelsin. Sinaj, türlük sıyır malına sinaj var dik rutinadan. Davay mına şunu hazırlanı gelsin. Otsız gel buruşuna şunu koyun. Bizden neyde искусственный рубежка koyup etinde azıklarını tekşirip qarayız endi. Mına bizden dört hocalık koyulgan, agrofirmenlik, negiz hocalığı. Toğun iki hocalık, mına agrofirmenlikning anın 77% rubista azığının rubista işkatılıp gitti. Qaysı podrazdelini bolgan, mına saytayım. Negiz hojalığının bizden 60% odan kötüvenerek buldu ol. Onlarısın kiriden negiz hojalığının bütün niler karmalarında koyup qaradık. Ol biz Namiranoviç bilen oylagan ideginde kukuruz karnaj uzak qaraq suda turgandı dep. Kelip çıktı ikinci nile karmada. Mına biz oylamagan karmada. Мен нәрсәгә әйтәм бу әйберне, мен теге нигез хуҗалыгын шундый эшләмәгәннәргә әйтәсем түгел. Сез менә шушылай итеп анализ ясагыз дип белгечләр. Бар бит лаборатория, үзебезнең лабораториядә менә без шушыны аңладык. Безнең бу карма, значит, менә алып башарга икенче карманы бирергә, менә аткорым үзеннән куядыр икенчегә, нигә буастырдыкка биреп ашатырга була. Менә шунда үзгәртергә була. Но бит звукар җиштәр, сез бит киләмисез азыкларны. Лаборатория бар, бөтен мөмкинлек бар бит. Шулық селекс программасы. Кертәбез дейбез хуҗалыкларга. Алар бездән хәдә кошмакчы булалар. Но бит без бит хәзер уже май аеннан селекстан башка программа алмыйбыз. Нигә кирәк анда атна сайын, ай сайын ниләрне җыеп, зат фирмаларны, зат техникларны җыеп атырга. Менә бирәсез дә үзегезнең программа белән. Или безнең управление куймагансыз икән, үзегезнең хуҗалыгыга куегыз. Безгә информацияны җибәрдек, яңадан соң без үзебез зат техниклар белән анализлап, җыелып, аны үзебез анализлап алабыз. Теге сәгатьтәге 5тән төшеп, нәрсә кирәк, отчет биреп, андай бер нигә кирәк. Безнең алдан отчетыгын алып куябыз сезнең селекс программасы нигезендә. Аннарысын сезнең белән үзебез белән бергә анализлайбыз, яңадан җыелып. Юк, бу теге эшләмәйм дигәндә бу идарә итәр өчен кирәк. Бу эшләмәй кала торган әйбер түгел, моны эшләп бетерәсез. Әйберләр моны калдыра торган әйбер түгел. Шуңа күрә заман андай түгел. Монда иптәтән дөрес әйтәйин. Отчет биреп тегеләй әйтеп, ну, бөтенесе прозрачно, хәзерге заманда әйтеп, идарә итеп булмый. Шулай башын эшләп бетерәсез, аннан шайдар индивидуаль бәрәт кирәк икән, әйдә индивидуаль бергә эшләбез, но бу эшләмәй кала торган әйбер. Бу ада башыгына дәшеп китәргә тиешбез. Барыбер Учет идара эшләрен электронный видео IT технологияларны изге алып барырга тиеш бу. Шул тәгәй. Ул иңгә апеш менә бүген Шишмә агрофирмасында җыелдык бит инде. Бик зур рәхмәт. Менә карап чыктык. Агрофирманы селекс программасына иң беренче булып кирде. Иң беренче үзенә шушында пробы итеп карадык. Безгә кирәк дип килделәр. Безгә кирәк иде, бездә башлык диделәр. Бүгенге көндә районда беренче урын бирелек азаматның эшчәнлегенә. Мин аны монда булганга нәрсәгә кемдер алдындагы булганга әйтмәйм сезгә. Шын барыкта азаматның менә эшчәнлегенә, тана каплатуына, аның нәсия каплатуына мин аны бернинди претензия белдерәмим. Селекстан син әйтеп бирәбез программаны. Нидән? Шуның буенча үзидән карыйлар. Шуның буенча каплаталар. Ну тагын нәрсә кирәксең инде? Бөтен прозрачный бөтен нәрсә күренеп тора. Тан хуҗалыгы буенча генераллар эшләмәштә хәле бигә әйбәт. Үземдә без башта калганда Айда страховка үзәп кайтып, дип берничә әйткәнем, азамат
aldattırmadı var. Rüstem de alaydı. O göz yok şişmede var. Bir öyle yok. O zaman tuzda alıp para bütün işi. Şu buldu, beni istibarışına rahmet.